Икәү яккан учак. Рәдиф Гаташ сүзләре. 1964 ел. Рояльдә Айгөл Зәйнуллина. Икәү учак якты күрли күккә ялкын, киң иделгә төшә вакытыман. Учактагы ялкыннарда, иделдәге дулкыннарда, янар яшьлек көче барсыннан. Икәү яккан учак сүнмәсләргә булсак, якыннар безнең йөрәктән. Йыракларга дәшеп, җыр булып чакыра яшьлек. Юллар дәшә һаман йыракка. Давылсыз һәм тыныч үтмәс әле тормыш, бергә күрик җилен салкынын. Ил яндырган зур учакта, кечкенә чаткы булса